الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Biz o'tgan darsda harakalar турында сөйләшеп киткән идек. Һәм шулай алдагы дәрестә дә әйткән идек, телне яхшырак үзләштерер өчен өйрәнгән хәрефләрне, сүзләрне язып барырга да кирәк дип инде. Һәм мин йышып йөргән икәнмен үткән дәрестә. Менә бу өйрәнгән хәрәкәләрне, шулай ук алиф, хәмзә, и, у хәрефләрен безгә яхшырак истә калдырыр өчен безгә аларны күп итеп язырга кирәк. Һәм без әйткән идек, бер дәфтәр алырга кирәк булачакты. Менә бер гарәп хәрефләре дип, аңа аерым бер дәфтәр башлап, безгә өйрәнгән хәрефләрне язып барырга кирәк булачак. Шуңа күрә дә менә безгә иң беренче өйрәндек бит алиф хәрефен, аннан соң хәмзә, аннан соң инде хәрәкә өйрәндек, фәтхә. Бу безнең хәрефе булды. Һәм безгә менә шулай язып чыгарга кирәк. Алиф, сызыкны сызабыз. Аннан соң хәмзә, аннан соң инде фәтхә куябыз. Бу хәрефе булды дип. Һәм шулай күбрәк эшләгән сайын, күбрәк язган сайын безнең инде истә яхшырак калачак. Шуңа да дип язып чыгарга кирәк бер юл. Аннан соң инде аска күчеп и бу безнең кәсрә була дип. Бу фәтхә булды, бу кәсрә булды. Аннан соң өченче юл язабыз. Бу даммы булды. И, у хәрәкәләрнең исемләре фәтхә, кәсрә, даммы дип инде язып шөгыльләнергә кирәк. Шулай итеп дәфтәрнең бер битен язып тутырырга кирәк. Күбрәк язсаң да хәерлерәк, чөнки күбрәк язган сайын ул безне яхшырак истә калачак. Һәм инде менә бу һәрбер хәрефнең үзенең исемен без ятлап чыгачакбыз. Алиф, хәмзә, фәтхә, алиф, хәмзә, кәсрә, алиф, хәмзә, дамма дип инде. Һәрбер хәрәкәнең исемен яхшырак беләчәкбез инде. Бүген без өйрәнәчәкбез бер гарәп хәрефе. Ул менә шулай банан сыманрак языла, бананга охшаган бит име. Ул ра хәрефе дип атала. Һәм шуны мин киңәш итерим, мин гадәттә кулланам телләр өйрәнгәндә инде берәр нинди нәрсә белән ассоциация ясарга. Шулай итеп берәр нәрсә белән чагыштырганда, күз аллаганда, монда фантазияны кушасында хәрефне, чит ил сүзләрен ятларга җайлырак була. Мәсәлән, ра хәрефе нәрсә дим? Бананга охшаган. Ра. Ул хәрефнең исеме ра. Ра, ри, ру. Ра хәрефе. Шулаймы? Һәм бананга охшаган дигәч, мин ничек итеп ятлыйм? Исемем Раил булгач, Раил банан ашый. И күз аллау, менә шулай итеп күз аллап чагыштырганда, бу хәрефнең исеме миңа бик җиңел искә төшә һәм мин аны бик җиңел генә истәдә калдырам. Шуңа күрә һәрбер хәрефне өйрәнгәндә берәр нәрсә белән шулай фантазиягызны кушып, берәр нәрсә белән чагыштырып, шул хәрефнең исеменнән башлаган әйбер белән инде ятласагыз, ул сезнең бик яхшы истә калачак инде. Бу бөтен телне өйрәнгәндә дә бу кагыйдәне инде кулланып була берәр нәрсә белән. Хәреф булсынмы, сүз булсынмы инде. Һәм ул шушы бананга охшаган ра хәрефе ул безнең зур этер кебек языла. Мәсәлән, үстән аска хәтлек төшә, шулайрак ул безнең языла. Һәм инде дәфтәрләребезгә шулай ук бер бит язып тутырырга кирәк. Башта язабыз ра дип, бер юл язабыз, икенче юл китә. Ри, һәм өченче юл китә. Ру. Һәм шулай итеп бер битне язып тутырырга кирәк. Ра, ри, ру, аннары тагын ра, ри, ру, аннары тагын ра, ри, ру. Һәм язганда бик мөһим хәрефне әйтеп язырга. Ра, фәтхә дип, ри, кәсра,
ру, дамма. Ра, ри, ру. Бик мөһим. Ни өчен? Күбрәк әйткән сайын безнең беренчедән телебез ияләнә ул хәрефкә, икенчедән колагыбыз ишетеп күнегә шушы сүзләргә, тавышларга. Өченчедән инде кулыбыз да бергә эшләгәч, бу хәтер өчен бик файдалы һәм истә инде бик яхшы кала. Һәм шулай ук без укып та барырга тиешбез китаптан. Бик күп тапкырлар. Ра, фәтха булды, ри, кәсре булды, ру, дамма булды. Һәм шулай итеп, ра, ри, ру. Р хәрефе безнең ике тапкыр каты әйтелә. Ра һәм ру. Һәм бер тапкыр йомшак әйтелә. Ри. Һәм монда күнегүләргә күчәбез. Рар. Менә бу билге ул сәкен дип атала. Монда язсак, шушындай гына билге. Күренәме? Шундай кичкенә генә билге ул сәкен дип атала. Бу гарәп басмасында инде шулай итеп куела. Мәсәлән, Куранны алсак, мәсәлән, менә р хәрефе күрәсезме? Анда өстендә сәкен тора. Менә бу сәкен дип атала. Шушындай билге, менә Куранда тагын бер карагыз, сәкен дип атала. Менә монда зуррак итеп язам. Ул сәкен дип атала. Казан басмасында ул менә шушындай кичкенә генә нукта. Ул шулай ук сәкен. Нәрсә дигән ул сәкен? Сәкен җиңел генә әйткәндә инде чагыштырганда үзенә күрә бер хәрефтәге нукта дип әйтсәк тә була инде. Ягъни нукта куя шушы хәрефтә туктыйбыз. Мәсәлән, рар. Монда әгәр дә берәр ни хәрәкә булса, мәсәлән, шулай ук фәтха була икән, ра булар иде. Хәрефтә туктамас идек. Шулаймы? Дәвам итәрик. Әмма ләкин сәкен ул хәрефтә туктап калдыра. Сүзне туктата. Рар. Монда да рир, рур, әр, ир, ур. Сәкен нәрсә дигән сүз? Туктату. Шушы хәрефтә инде тукталабыз, шушы хәрефтә берни хәрәкәне дә әйтмибез. Әгәр дә инде сәкен булмаса, мәсәлән, монда языйк әле. Мәсәлән, әйтик, ра, ру. Монда бит инде укыла ра, ру дип. Шулаймы? Ә сәкен булгач бу хәреф укылмый, тукталып кына кала шунда безнең. Рар дип инде. Рар. Шуңа күрә тагын бер кабатлыйк. Рар, рир, рур, әр, ир, ур. Тагын бер тапкыр. Ра, ри, ру, рар, рир, рур, әр, ир, ур. Тагын бер. Ра, ри, ру, рар, рир, рур, әр, ир, ур. Һәм менә шулай итеп безгә шөгыльләнергә кирәк. Күп тапкыр укырга, көненә ким дигәндә дә 10 тапкыр укып чыгарга кирәк. Менә шулай ра, ри, ру дип исемнәрен әйтеп, фәтха, кәсра, дамма дип, аннары рар, рир, рур, әр, ир, ур. Ким дигәндә шушы хәрефне 10 тапкыр укырга кирәк көн сайын. Һәм инде бер бит ким дигәндә язып чыгарга кирәк. Безнең үткән дәрестән калган ә, и, у һәм бүген өйрәнгән ра, ри, ру. Күбрәк укыган сайын, күбрәк язган сайын безнең инде яхшырак истә калачак һәм без яхшырак үзләштереп инде тизрәк шушы Куранны укырга өйрәнәчәкбез инде. Шуңа да менә көн сайын җәй булса да теге бакча вакыты бит инде эш күп вакыт, әмма ләкин тырышыйк. Нинди генә әз генә вакыт чыкса да укып алырга һәм язып алырга. Монда кеше инде вакытын үзе җайларга тиеш, йоклар алдыннан анда, яки йокыдан торгач та монда эшкә китергә монда
эшкә барыр алдыннанмы бер ярты сәгать инде иртәрәк торып өйрәнеп, үзе кеше килергә тиеш. Әмма ләкин бит без барыбер теге вакыт юклыкка сылтыйбыз, әмма ләкин вакыт юк дип тормыйбыз, җәй дип тормыйбыз, телефонда да утырабыз, YouTube'та да керәбез, Instagram'да да карыйбыз, телевизорында карыйбыз, әмма ләкин аңа ничектер безнең вакыт бар. Шуңа күрә без килик шулай ту вакытны үзебезгә сүз куя. Менә бүген 10 тапкыр укып чыкмыйча, бер бит хәрефне язмыйча, телефонга кермим, Instagram'га утырмыйм дип. Әгәр дә шуны үтим икән, шуннан соң гына телефонга керәм, шуннан соң гына инде YouTube'та видеолар карыйм дип. Менә шул вакытта безнең эффективность булачак. Шуңа күрә анда Instagram'да, YouTube'та утырып без кызганычка каршы бик файдалы әйберләр карамыйбыз, аны күбрәк инде файдасыз әйберләр карыйбыз. Ә менә бу Кур'анны өйрәнү ул безгә күпкә файдалы, дөньябыз өчен дә, ахират өчен дә. Шуңа күрә приоритетларны безгә дөрес итеп сайлап белергә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүфыйк бирсен, безгә сабырлык, ныклык бирсен, өйрәнеп чыгырга инде һәм инде Кур'анны асыл иңгән телдә инде укый башларга. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.